Казаннан азык-түлек беренчел кирәк яраклар кием салым тиелгән йөк машиналары ерак юлга кузгалды. 140 тонна гуманитар ярдәм Донецкий һәм Луганский халык республикаларында яшәүчеләргә таратылачак. Донбасска җибәрү өчен фура килеп җитүгә автотиягечләр эшкә керешә. Барысы да Донецк һәм Луганск халык республикаларында яшәүчеләргә бик кирәкле һәм вакытлы. Эш оператив рәвештә төгәл әзерләнгән схема буенча бара. Бер үк вакытта берничә фура машинасына йөк тиелә. Һәр машинага барлык төр товар тигез итеп бүленә. Чай, кофе, консервация рыбная, мясная. Чәй, кофе, балык, ит консервлары, ярмалар, дөге, карабудай, борчак, башка беренче кирәк яраклар. Моңа кадәр 5 фура машинасында ярдәмне озаткан идек. Гуманитар ярдәмнең төп тәэмин итүчеләре республика предприятиеләре, оешмалары, аерым эшмәкәрләр, иҗтимагый оешмалар. Менә без татар авыллары эшмәкәрләре форум үткәргән вакытта безнең бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләре әйдәгез әле бездә җыелып конгресс исеменнән шушы кирәкле мохтаҗлыкларны җыеп, сатып алып, үзебезнең милләттәшләргә, анда Донбасста яшәгән кешеләргә дип шундый мөрәҗәгать булды. Аны купладылар. Әйтәсем килә, Татарстанда яшәүче халкыбыз монда читтә түгел. Һәр вакытта да безнең зур компаниялар, теге учреждениялар, эшмәкәрләр, шәхсән кешеләр шушы ярдәмне тәкъдим итеп торалар. Бу юлы Казаннан гуманитар йөк тиелгән 6 машина китте. Берничә көннән йөкне Донбасста каршы алачаклар. Борис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.